Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 59-нчы комплекста яшәүчеләр ташланган бинага зарланам. Ул шәһәрдәшләр өчен нинди куркынычлык тудыра? Чаллыда энцефалитка каршы профилактика айлыгы башланды. Талпан кадалса нишләргә? Минем уйлавымча, уңган килен ул тырыш, хезмәт сөючән, сабыр, тыйнак. Уңган килен нинди ул? Нур яшьләр үзәгеннән Мәргән Файрушина. Шәһәрдәшләр 59-нчы комплекстагы ташландык бинага зарланам. Кайнар элемтәге 2 катлы ташландык түбәсендә балалар йөри, учак яга, узы барышларга чүп аталар дигән хәбәр килде. Әлеге объектта безнең иҗат төркеме булып кайтты. Ишек ябык булуга карамастан монда ватык тәрәзә аша кереп була. Идән тулы ватык пыяла, көнкүреш һәм төзелеш калдыклары, буялы беткән стеналар. Баскычтан 2нче катка мендек, теләсәң түбәгә дә чыгып була. Бирегә янгын сүндерүчеләрнең дә килгәннәре бар, учак яндырган очраклар булгалый. Әлеге бина торак йортка терәлеп тора, шуңа күрә янгын чыгу куркынычы бар. Монда бала чага җыела, анда костер ягалар инде, таушланалар. Там очень много чего может случиться. Там спят бездомные люди, они там обычно в пьяном состоянии, даже видно, как они там выглядывают, кидают камни. Там очень много стекла говорили, взрослых. Там один мальчик один раз даже упал, ну там вообще ногу в кровище было. Все. То есть вы туда не ходите? Нет, зачем рисковать? Ташландык биналарга йөрүче яшь үсмерләрне полиция тота алмый, хукук саклаучыларны күрергә качып өлгерә. Бинадан тыш 5904 йортының ишек алдында шундый ук ташландык җир асты стоянкасы бар. Машина кую урыны өстендә балалар мәйданчыгы, астында чүпле буясы. Просим, наверное, власти обратить внимание вот на эти заброшенные здания. У нас дети, как его, как заброшку, больше по-другому и не называют, потому что ничего хорошего там, я думаю, не происходит внутри этих помещений. Там раньше и бомжи собирались, сейчас подростки залезают на крыши. Чем они там занимаются, я не знаю. Все. Это больной вопрос нашего вот этого 3 блоков. Әлеге биналарның хуҗасы Дәүләт торак фонды. Бу мәсьәлә буенча җирле үзидарәсе вәкилләре, Бөтен Россия халык фронты активистлары шәһәр җитәкчелегенә кат-кат мөрәҗәгать итсә дә, үзгәрешләр әлегә күренми. Мәргән Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда талпан энцефалитына каршы профилактика айлыгы бара. Ел сайын май айында зыян күрүчеләр саны арта. Статистика буенча саклау чараларын үтәмәүчеләр табибларга мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр була. Табигатьтә булганда тәнне каплап тора торган киемнәр киергә, репет ленталар кулланырга кушалар. Шулай да талпан кадалса, нәрсә эшләргә? Гүзәл Шахапова ачыклады. Тәнгә талпан кыласа, травматологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Талпан энцефалит белән зарарлап өлгермәсен өчен аны тизрәк алырга тырышырга. Мы удаляем клеща, направляем на исследование, заразен он или нет, и делаем, если прошло не более 3 дней, делаем иммуноглобулин против клещевого энцефалита. Это самая действенная профилактика этого заболевания. Если же прошло больше дней, ну тогда они уже, кроме того, что мы клеща, естественно, все равно убираем и направляем на исследование, такой ребенок уже идет к инфекционисту и наблюдается уже и у инфекциониста. Әгәр талпанны мөстәкыйль рәвештә алсагыз, аны пыяла савытка салып табибка алып барырга кирәк. Белгечләр лаборатор шартларда талпанның энцефалитлымы яки юкмы икәнен ачыклый. Май-июнь айларында талпан кадалганнан соң венерология аурулары диспансерына мөрәҗәгать итүчеләр саны да арта. Их беспокоит зуд, отечность, гиперемия. То есть в месте укуса клеща может появиться какая-то аллергическая такая вот реакция. Также обращаются с тем, что присоединилась вторичная инфекция. Вторичная инфекция, ну то есть, как говорят в народе, попала грязь. Со всеми этими жалобами нужно обращаться к специалистам. Я не рекомендую заниматься самолечением. Вирустан сакланыр өчен прививка ясату иң ышанычлы чара. Аны Йөгешле аурулар хастаханәсендә ясатырга мөмкин. Гүзәл Шахапова, Илдар Шайдуллин, Ленар Султанов, Яңалыклар. Күңел дусларын концерт залында гына түгел, әзәңгәр экраннар каршында да җыям. Киләсе елларда радио Чаллы ТВ тамашачылары өчен зур бүләк әзерләде. 3 көн дәвамында Чаллы ТВ каналында күңелнең 20 еллыгына багышланган концерт күрсәтеләчәк. Сарасадыков исемдәге концертлар залында 2 тапкыр гөрләп узган шоу тамаша 30 апрель, 1-2 май көннәрендә кичке сәгать 7-дә тәкъдим ителәчәк.
Nur Yaşlar Özeginde iň uňgan kilini sayladılar. Helege beyge Mezgil Milli Medeni Klubu tarafından ikinci tapkır ütkärele. Uňgan kilin titulun alır üçün student kızlar şäher uyuşmalarında işlewçiler kilgen. Uňgan kilin nindi sifatlarga ие bulurga tiýiş? Kilesi süjetde bilirsiz. Уңған келін бәйгесін Ғабдулла Тукайның туған тілі жері ашып жіберді. Бәйгенің төп мақсаты еш буыны татар мәдәниетіне, милли ғөрөф-гадәтләренә җәлеп итү. Хатын кыз инде безнең татар халкының ғөрөф-гадәтләренә ия булырга тиеш, белергә тиеш. Пөхтә, чиста һәм әлбәттә тәмле пешерү сәләтенә ия булырга тиеш. Бәйге берничә өлештән торды. Таныштыру, аш-су осталыгын күрсәтү, иҗади номер, татар ғөрөф-гадәтләрен белү буенча викторина. Бәйрәмнең матур бизәлеше булып, кызлар әзерләгән чәк-чәкләр булды. Минем уйлавымча, уңган килен ул тырыш, хезмәт сөючән, сабыр, тыйнак. Татар кызларына хас сыйфатларның барысын да санап китергә була инде. Бәйгенең җиңүчесе Яршалы педагогия университетының 2нче курс студенты Гөлинә Гысамова. Калган кызлар төрле номинацияларда бүләкләнде. Мәрьям Файрушин, Ленар Султанов, Яңалыклар. Кызылтау мәдәният үзәгендә Сабантуй гүзәллек 2018 бәйгесенең сайлап алу этабы узды. Көч сынашырга югары һәм урта белем бирү уку йортларындагы студентлар шәһәр оешмаларында эшләүче 23 кыз килгән. Бәйгенең төп шарты асыл затларның яше 18дән алып 25 яшькә кадәр булу һәм татар телен камил дәрәҗәдә белүләре. Быел әлеге бәйге Чаллыда 25-нче тапкыр узачак. Сабантуй гүзәлен 20 июньдә Сарасыдыков исемдәге концертлар залында билгеләячәкләр. Аңа кадәр исә кызлар белгечләр ярдәмендә матур йөрергә, биергә, җырларга һәм башка һөнәрләргә өйрәнәчәк. Быел бик тә көчле кызлар килгәннәр. Телләре дә шомак, камил сөйләшәләр һәм инде иҗади үзләренең номерларында күрсәтәләр. Безгә инде бүген бик кыен булачак дип уйлыйм. Әлбәттә инде бик зур тәҗрибә бирә төрле яклардан. Ул бию булсынмы, җыр булсынмы, модельный походка булсынмы, һәм дә инде яңа дуслар бүләк итә. Шуның белән бу конкурс безнең өчен бик кыйммәтле. Ә хәзер рекламалы мәгълүмат, болытлы һава торышына карамастан бәйрәм үз вакытында үтте. Бүген 64-нче микрорайонда йорт хуҗаларына яңа фатир ачкычлары тапшырылды. Комфортное жилье төзелеш компаниясе Наратлы микрорайонында 3 яңа йортның икенчесен төзеп бетерде. Бүген бәхәдә шәһәрдәшләребез яңа фатир хуҗалары күбәйде. Уңайлылык, куркынычсызлык сыйфат төзүче оешма беренче чиратта шул күрсәткечләрне игътибар үзәгендә тота. Наратлы микрорайонында 64 адресы буенча урнашкан яңа өй 144 фатирдан торам заманча төзелгән. 36 фатир махсус яшь гаиләләргә ярдәм итү дәүләт программасы кысаларында бирелде. Күптән көтеп алынган ачкычларны яңа күченгәннәргә кадерле бәйрәм кунаклары тапшырды. Для детей, для безопасности здесь многое сделано, видеонаблюдение. Күңелле бәйрәмне яңа фатир хуҗаларына комфортный жилье төзелеш компаниясе оештырды. Балалар аниматорлар белән күңел ачты, ә зурлар өчен көнкүреш техникасы уйнатылды. Соңыннан тантаналы рәвештә кызыл тасма киселде. Бәйрәм кунаклары яңа фатирларга узды, аларның югары сыйфатта булуына инанды. Тимирхановлар гаиләсе бәйрәм табын әзерләгән, яңа фатирга күченгәнгә нык шатланганнар. Самое первое, то, что понравилось, то, что квартира теплая. Она просторная, места много, все комнаты большие, одна кухня чего стоит. Куча вариантов по поводу кухни. Барлык фатирлар да чиста эшләнештә, тәрәзәләр евро агачтан тартырылган түшәмнәр, подъездларда сыйфатлы тавышсыз лифтлар. Хәзерге вакытта комфортный жилье компаниясе 64-нче комплекста 3-нче яңа йорт торгыза. Өйнең ишек алдында заманча балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Күп катлы машина кую мәйданы да булачак. Микрорайонның үзенең үзенчәлеге дә бар. Мы тут немножко поэкспериментировали с учетом того, что дом выходит на проспект, с фасада повесили часы на дом. То есть этот дом у нас теперь с часами. Они постоянно будут рабочие, с подсветкой ночью. Нам так показалось, что будет интереснее. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле ялар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челнинский Ералаш приглашает на съемки детей и молодежь. Запись на кастинг по телефону 788 505. 788 505.